Хауымһығыз эфирда интервью тапшыруы студияда Гүлсимә Иштанова. Программабыздың қонағы Башқұртстанның дәүләт йылышы құрылтай депутаты Ютюр Котлығужин. Юнир Гальменович, хауымһығыз. Хауымһығыз. Пандемия біздің тұрмышыбыздың түрлі юнәліштәріне өзінің шарттарын қойды бетінде, һәм бұна көп кенә табиптарға, һәм социаль хезмәткәрләргә ярдәм өчен коронавирустан үйдә ултырган сакта бездә ирекмәндәр отряды эшләнә. Менә ошо ирекмәндәр отряды составында Коммунисттар партиясының яшь вәкилләре катнаштымы, комсомолецлар? Был, конечно, пандемия вакытында эште үзгәртергә туры килде. Күп кенә зур гына предприятиялар, оешмалар тукталып калды һәм менә шул дистанционный формула эшкә күстек бедендә. Ул эштең дә менә укудың да сифаты бик нык түбәнәйде дип исәпләйм. Но шулай да безнең хөкүмәт органнары менә ошо ысулга күсте һәм без менә ошо авырлыктарды әле кисереп йөрибез бит инде. Менә без уйлайбыз инде бу кисерүләр одакка бармастыр, чөнки безнең менә адаккы азна эсендә әйтәйек, менә авырулар ханы бик нык артмай, менә шул бер уровеньда торалар. Менә шул хәзер кәмүгә табан барып һәм сикләнүләр мөгаен алып ташланып озакламай алыныр дип исәпләйм инде. Бу осракта безнең Коммунисттар партиясының да һөнәрмәндәрмен. Ирекмәндәр. Безнең Коммунисттар партиясының ирекмәндәре лә ситтә калманылар. Бигрәк тә безнең дәүләт йылышы депутаттары, құрылтайдың депутаттары ла бик әүдем генә катнаштылар. Менә бу тәңгәлдә минең әйтеп үтәһем килә инде. Салават калаһыннан Игорь Александрович Семенов, Өфөннән Альберт Ильгизович Газизовтар үзләренең катнашлыгы менән, үзләренең менә материал яктан ярдәм күрсәтүен улар яллап торманлар. 400 мең, 500 меңлек әйберләр алып, менә продуктовый набордар дип әйтәбез бит инде, халаттар, азык-түлек менән тимәк ярдәм иттеләр. Азык-түлек менән ярдәм иттеләр һәм дә врачларга халаттар, маскалар һәм башка менә шул әлеге теге современный термометрлар алуга ла ярдәм иттеләр. Тепловизорлар менән шулай ук безнең депутаттарыбыз Галин Ильгам Юлюсевич, Рустам Флоридович һәм Лия Авхатовна Хафизовтар һәм башкалар ярдәм иттеләр. Безнең менә Александр Николаевич Алексеев, Руслан Ринатович Шаяпов, Нефтекамский калаһыннан, шулай ук Сергей Геннадьевич Колесников Мәләвездән, улар кулларыннан килгәнчә ярдәм иттеләр. Өфө калаһында һәм берничә районда һәм калала безнең яшьтәр ирекмәндәре бик актив катнаштылар. Шул исәптән минең әйтеп үтәһем килә инде. Улар Коммунисттар партиясының комсомолецлары, шулай бит. Коммунисттар, яшь коммунисттар һәм комсомолецлар. Менә Антон Орлов, Ян Двинский, Ринальд Ахмедянов, Фанил Давлетьяров кебек егетләр. Улар бик һәйбәт кенә катнаштылар инде. Улар да үзләренең кесәһеннән аксалар сыгарып, менә шул азык-түлек менән. Улар күбрәк улларга ярдәм иттеләр. Күбрәк улларга ярдәм иттеләр инде. Дарулар китерергә һәм менә шул азык-түлектәр китерү өчен. Менә быел бигрәк тә инде менә шул пандемия осыры туры килде бит инде. 1 май һәм бигрәк тә бөек еңүбезнең 75 еллыгына тап килде. Шуның өчен безнең депутаттар да, ирекмәндәр дә күбрәк бөек ватан хугышы ветерандары, тыл ветерандарына күбрәк ярдәм иттек инде. Нинди саралар күрелде? Бұл туралы әйтергә кирәк инде, зур итеп мероприятиялар үткәреп булманы һәм шулай да Өфө калаһында һәм башка калаларда, райондарда ветерандарга
өйләренә барып, мына шул бәләкәй генә бүләктәр менән котлау сәламнәрен yetkердек һәм һәр берсенең мына хәлдәрен белешеп, уларга ярдәм кулын һуздык. Әйткәндәй, байрамдар дигәндән Владимир Ленинның 150 еллыгы шулай ук быел онлайн форматта үтте. Барыһы ла катнаша алдымы бундай форматта? Был зур байрамдарды халыктың күп катнашлыгы белән үткәреп булманы. Был турала безнең партияның үзәк комитеты видеоконференц связь буенча мына шул Маевка, Ленин бабайның 150 еллыгы тураһында конференциялар үткәрдек. Шулай ук Владимир Ильич Ленинның һәйкәлләренә сәскәләр һалып, искә төшереп, мына улылар да, яшьләр дә катнашлыгы белән бергә Тиешенчә хөрмәт белдерелде, димәк. Хөрмәт белдердек, кулдан килгәнчә. Граждандарды кабул итү ничегрәк оештырылды депутаттарның? Граждандарды кабул итү шулай ук катмарлашты инде. Чөнки бигрәк тә безгә мөрәҗәгать итәләр 65 яшьтән өлкәннәр. Без үзебезнең республиканский комитеттың сайтына күрһәттек минең телефон номерын, улар миңа шалтыраталар. Шулай ук һәрбер депутаттың үзенең контактный телефондары күрһәтелгән үзләренең сайтында һәм контактында. Без улар менән телефон аша һөйләшеп, осрашу турасында көнен, сәгатен билгеләйбез дә, мына кем кайда кабул итә, шунда барып без үзебезнең гражданнар менән осрашабыз. Уларның һорауҙарын, мөрәҗәгатьләрен тыңлап, үзебезнең яктан депутатский запростар эшләйбез, я булмаһа инде урынга сыгып, итәкчеләр менән һөйләшеп, правоохранительный органнар менән кәңәшләшеп, ярдәм итәргә тырышабыз. Күбрәк нинди мөрәҗәгатьләр менән киләләр? Төрлесе инде. Мына ошо пандемия вакытында күп балалы гаиләләр һәм гаиләләрендә инвалид булган хатын-кызлар күбрәк мөрәҗәгать итте. Бер тапкыр бирелә торган ярдәмнәр күрһәттек. Кемдәрдер эштән торып, эшсез торып калгандар да бик күп кенә осраны. Оларга юридик яктан да ярдәм күрсәтү кирәк. Улардан юридик яктан да. Шуннан һуң бына турлык хуҗалык органнары буенча мөрәҗәгатьләр бик күп. Мына хәзер 1 июльдән тагын тарифтар артасак, мына бул мәсьәләне хәл итәргә без кулдан килгәнчә ярдәм итәргә дип уйлайбыз инде. Әлеге вакытта курултай депутаттары нинди карарлар карай? Мына бул осракта инде мына алкоголь эсемлектәрен нисектер мына әзрәк йомшарту ягын карау өчен без государственный комитетка полномочиялар бүлеп бирдек. Шуннан һуң ер мәсьәләһе буенча минзем имущество мәсьәләләрен каранык бит инде. Һәм шулай ук ошо коронавирус авыруы буенча һаулык һаклау министрында тыңлап үттек. Юнир Галимянович, алда 1 июльдә илнең төп законы конституцияга үзгәрештәр индерү буенча бөтен Россия тавыш бирү көне дип игълан ителгән 1 июль. Бына ошо мәсьәләгә килгәндә һезнең фикер нинди? Мотлак үзгәрештәр кирәк инеме шундай? Безнең партияның КПРФтың был мәсьәлә буенча принципиаль позицияһы бар. Мына минең үземнең дә шундай уем бар. Был Конституция бүгенге көнгә тиклем ул безгә хезмәт итте. Был конституцияны, конечно, яңадан карап, яңа конституция кабул итәргә кирәк ине. Шул күзлектән Яңару кирәк барыбер да, димәк. Кирәк, Был поправкалар буенча безнең партияның позицияһы булайрак инде. Без 15 төзәтмә тәкъдим иттек, ләкин ул комиссия был төзәтмәләрне кабул итмәделәр. Шуның өчен без уйлайбыз, был поправкаларны поддерживать итмәскә. Был мәсьәлә бигрәк тә инде
төптән караласак, 8 июнь көне сәгать көндезге 2-лә безнең партияның үзәк комитеты конференция үткәрә. Шунда без ошо мәсьәләләрне карап, шуннан һуң төп һәгымталарны эшләрбез дип уйлыйм. Рәхмәт. Шулай да тагыла бер тапкыр игълан итеп китәгез, якын арала һез кайһы районнарга сыгып, граждандар белән сорашырга йыенаһыгыз? Әйе, менә был июнь айы тоже үзенә күрә бик истә калырлык айдарның бере. 1 июньдә халыкара балаларды яклау көне булды бит инде. Менә был тәңгәлдә безнең депутаттар да, партияның активистлары да бик матур гына осрашулар, котлаулар менән, балалар менән осрашулар үткәрде. 22 июньдә Бөек Ватан хугышының башланган көне, без аны искә алу көне дип исәпләйбез. Һәм шулай ук тик ятып булмай бит инде. Менә мин иртәгә Бөрьян районына юлга сыгам. Граждандар менән осрашырга һәм үзебезнең партия активистлары менән. Әңгәмәгез өчен рәхмәт. Эшегездә уңышлар теләйбез. Зур рәхмәт. Һау булыгыз. Хөрмәтле тамашачылар, һезгә Башкортстан дәүләт йылышы Корылтай депутаты Юниор Кутлыгужин белән әңгәмә тәкъдим иттек. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Һау булыгыз.